Ничек итеп тәмле кышкы глинтвейн әзерләргә? Беренче эш итеп бер әфлисун һәм ярты лимонны телемләп кисәбез, кул белән согын сыгып, барысын бергә кастрюльгә салабыз. Аннан соң 3 аш кашыгы шикәр кымы салабыз. Мин исә сыек шикәр алыштыргыч, ягъни жидкий сахарозаменитель кулландым. Соңыннан 5 грамм кардамон, 20 грамм имбирь, мед һәм лимон катнашмасы өстибез. Бер шешә коры кызыл шәраб, ягъни вино салабыз. Алкогольсыз глинтвейн әзерләгән очракта виноград согын кулланасы. Ахырдан бераз суда өстәп салабыз. Газ өстендә 80 градус утта 5-6 минут тотып, игътибар, җылытабыз гына, кайнатмыйбыз. Стаканны әфлисун телеме белән бизәп куярга була. Хәтерлисезме, мин бу эчемлек турында бәйрәмчә бизәлгән Мәскәү буенча йөргәндә сөйләгән идем. Адым сайын сатыла менә шушындый хикмәтле эчемлек, ул атала глинтвейн дип. Глинтвейнның ике төре бар: алкоголь кушылганы һәм алкоголь кушылмаганы. Хәзер инде сорау туарга мөмкин. Синең кулыңда, абзый, нинди эчемлек? Монысы исә сер булып калсын җәмәгать, яме? Чөнки алкогольсыз булса, кызык түгел икән диярсез. Алкоголь бар дисәм, ой-ой-ой, нинди начар кеше, эш көнендә Кызыл мәйданда алкоголь эчеп йөрисең дип шелтәләячәксез. Барыбер гаип табучылар булыр, шуңа күрә сер булып калсын. Хәзер исә мин эчеп карыйм әле, дөрестән дә тәмле микән, юк микән. Менә оператор да минем алды, әйдә менә без чәкешәбез. Баллы. Сез глинтвейнның нәрсә икәнлеге белән таныш микән, юк микән? Бу ясала вино нигезендә, монда шулай кушыла корица, монда кушыла әфлисун һәм башка төрле тәмләткечләр. Шуңа күрә мондый эчемлекләрне эчеп куйгач, дөньялар да ямьләнеп китә, Кызыл мәйдан да кызылрак булып күренә җәмәгать. Күтәренке һәм бәйрәмчә кәеф теләп калам барчабызга да.